Оларымыз барындашлар. Hayırlı gün исәнмесез, хөрмәтле балалар, әйдәманнар һәм кадерле кунаклар. Без сезне Кама балалар лагерендә сәламләргә шатбыз. Да, и в этом году у нас совершенно уникальная смена. В нашем лагере объединились в один дружный коллектив две этнические группы. Татары и кряшины. Нурлы Олан и Айбагыр. Бу смена сезнең өчен кызыклы, онытылмаслык һәм күңелле булыр дип өметләнеп калабыз. Быел Айбагыр сменасында 55 бала төрле районнардан ял итәчәк. Нурлы Олан сменасы быел 75 бала кабул итте. Дождатый четвертого отряда Алмаз Дадей. Давайте же поприветствуем пятый отряд. Ну что ж, шестой отряд. Мы поприветствуем седьмой отряд. Молодцы, все справились просто гениально. Аплодисменты сами себе. Балалар, үз халкыбызның милли үзенчәлекләрен саклап калырга омтылабыз һәм ант итәбез. Туган телебезне, культурабызны, традиция һәм йолаларыбызны яшәтергә. Туган табигатебезнең кадерен белергә. Лагерьдәге бер агач ботагын да сыдырмаска. Лагерьнең таләпләрен үтәргә, вожатыйлар сүзнен тыңларга. Керәшен яшьләре һәм балалары тормышында актив катнашырга. Уйга яна көч һәм белем туплап кайтырга. Ант итәбез.